Зей политехник колледжі студентларының түшкі ашлары бұл күнні ғадати генә булмады. 20 октябрь пішікшілер күн оңайынан берді түрлі сыйнығмәтлерден көргәзмә әзірләнгән иде. Шпашкаға тізілген ешілшелер, боллы булмаған ішлік білән ясалған профитролилар, һәркім ярата тұрған суши роллалар білән сыйланырға мөмкин булды. Бұларның барысында пішікші хонорын үзләштіруші икенче курс студентлары әзірләгән. Мы хотим этой выставкой показать популяризацию профессии повар-кондитер, записать также их на вечерние курсы по профессии повар-кондитер, ну и вообще создать праздничное настроение. Сыйланып кына калмыйча булачак пешекчеләр әдилге ризыкларны ясарга да өйрәттеләр. Теләге булган һәркем мастер-класс узучы өстәл янына якынрак килде. Җиңел һәм тиз ясала торган кабымлыкларны кызлар гына түгел, егетләр дә башкара. Но главное, чтобы это было все естественно с душой, чтобы это все вам нравилось. Очень вкусно, мне все понравилось. Думаю, в дальнейшем я буду развиваться и тоже хорошо готовить. Тәмле ризыклардан авыз иткәннән соң студентлар әзерләүчеләргә рәхмәт әйтеп, дәресләргә таралыштылар. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.